Яшә, дустым, яшә, бирешмәсин язмышларның ачы җиленә. Җырланмаган күпме җырың әле, багышланыр илең җиреңә. Тыныч булсын синең күңлең, дустым, сыгылма син, сынма, алга бар. Шатланмасын берүк дошманнарың, кайгырмасын синең туганнар. Син булганга көннәр аязырак, сандугачлар тавышы моңлырак, көннәребез безнең уңышлырак, җырларыбыз безнең ямьлерәк. Синең җырларыңа кушылып сайрый сандугачлар иртә таңнарда, зифа каеннарың җырлый-җырлый затып кала юллар чатында. Синең җырлар безгә көчләр өсти, уйландыра иртә кичләрен, яшәүгә дәрт, бәхет безгә өсти, җырларыңда һәрбер сүзләрең. Җырлы гомерләрең озын булсын, иҗат чишмәләрең гел тулы, эзләр салсин халкым күңеленә татарларның моңлы бер улы.